Габдулла Тукай. Өмет. Чыкчы. И фикерем кояшы. Китсен өстеңнән болыт. Бу үлек вөҗданны җанландыр. Җылың белән җылыт. Мин адаштым. Туры юлга ул килеп күндермәсә, Дүрт ягым гыйсьян уты сүнмәс һич. Ул килеп сүндермәсә. Бер бетү чокырында мин. Юктыр нәҗат, коткармаса. Мәңге тотыныр нәрсә юктыр, ул килеп җеп салмаса. И минем яктыртучым! Тик син миңа һәр җирдә шәм! Нәрсә ул дөнья кояшы, син миңа нур бирмәсәң? Бер йөзең күрсәтсәнә, тусын гүзәл көннәр минем. Чәчкәләр атсын өмет бакчамда ал гөлләр минем. Мин караңгыда хәзер. Үтсен бу таң атмас кичәм. Таш йотам икмәк белеп һәм агу эчәм, саф су дисәм. Бер тигез җирдер диеп бассам аягымны бата. Күп вакытта сискәнәм ялгыш кыш дип бака. Кап-караңгы. Уңны, сулны күрмим. Асны, өсне мин. Иркәлим дошманны. Чәнчәм чын хакыйкать дусны мин. Кыскасы, җансыз да, вөҗдансыз да мин. Яктырмасаң. Мин әле кая барам? Җуйган эзем таптырмасаң. Юк, кояшым, мин беләм, син батмагансың мәңгегә. Син дә вөҗдан бер торырсың, ятмагансың мәңгегә. Юк! Түбән калмас бу җан. Фитрәттә гали булган ул. Кисмәк өстендә кара кыш иттифакый кунган ул.